Район башлыгы катнашында 150 кишиден турган Зей делегациясы быйыл да Казан сабан туйын гөрләтте. Тынычлык бистесендә узган сабан туйда татар ихатасы эшләде. Анда республиканың 11 районы кичкенә ишек аллары оештырган. Һәр кайсы бәйрәм кунакларына үзенең тормыш көнкүрешен, йолаларын тәкъдим итә. Зей хатасы ерактан үзенең бай копшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Нравится, что район такой необычный. Ну, у каждого района свое же как бы. Вот традиции ваши, вот смотрите, девочка, одеты как-то необычно. Ну, я не знаю, словами не объяснишь. Спасибо Татарстану, спасибо России. Все хорошо, все прекрасно здесь. Когда заходишь, девушки в красивых костюмах, это всех встречает очень красиво, очень. Я сама с Киргизии, а это моя родина. Я в Бугульме родилась. Рөстәм Миниханов һәм башка хөрмәтле кунаклар Зей районы ишек алдында булды. Милли киемле кызларыбыз сый-нигъмәтләр белән каршы алды үзләрен. Келәмдә көрәшчеләр бил алышканна Татарстан рәисе зур кызыксыну белән күзәтте. БРИКС илләре уеннарыннан Бразилия көрәшчесе белән Татарстан батыры көрәште. Өстен явып торган яңгырга да карамастан Зей ишек алдыннан халык өзелмәде. Татарстанлылар гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән килүчеләр дә БРИКС илләре уеннарында катнашучы спортчылар да үз итте безнекеләрне. Мне понравилась атмосфера, что много действительно творческих клубов, да, которые поют, играют. Это видно, что люди это делают с душой, открыто для себя. Ну, это очень сильно бросается в глаза, и заметно, что люди действительно искренне этому радуются. У меня было очень много случаев возможности попасть в Казань, но так сложилась ситуация, что не получалось. А вот когда приехал, мне предложили попасть на этот праздник, очень интересно посмотреть. Гырыф-гадәтләребезне тасвирлаучы районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ихата. Махсус урында кызлар кыстыбый пешерү осталыкларын күрсәтеп, кунакларны милли ашларыбыз белән сөендерделәр. Кыстыбыйны күп төрле начинка белән әзерлиләр. Бәрәңге, тары буткасы белән, кәбестә белән, кабак белән, гөмбә белән. Сабан туйы мәйданында шын авыл иләрендәге кебек ягылган мичтә коймак пеште, самавыр кайнады. Зей кызлары әзерләгән чәй өстәле яныннан шын бәйрәм рухы сизелә иде. Без инде яшьләргә шушы мич коймагының тәмен белдерергә тиешбез. Һәм әниләр, әбиләр пешергән шушы коймакның тәмен без һәр вакыт сакларга тиеш. Көн дәвамында сәхнәдән Зей үзешчәннәренең ямьле җырлары яңгырады. Татарстан халкы ел буена көтеп алган бәйрәмнең минутын да бушка сарыф итмичә рәхәтләнеп күңел ачты. Җырчыларыбыз Ясмин, Нәркис Зиннатуллин моңлы тавышы белән күпләрне шатландырды. Районыбызның агач эшкәртү, аш-су, кул эшләнмәләре осталары үз эшләрен тәкъдим итте. Зей хатасы башка район мәйданчыкларыннан чын мунчасы белән дә аерылып торды. Менә 5нче ел инде Татарстан халкын гына түгел, чит илләрне дә, анда Африкадан, Кыргызстаннан, Үзбәкстаннан, Бразилиядан бөтен халыкны менә монда чакырабыз, монча кертәбез. Һәм инде алар бик шат, кайберләрен чаптык да. Бар яктан уңган һәр тармакта алдынгы Зей районын күпләр белә. Халкының матур эшләренә сокланалар. Шуңа да республика күләм чараларга чакырып кына торалар. Үзебездә дә еш уза алар. Ә республика сабан туйында катнашу үзе бер зур дәрәҗә. 16 елдан бирле инде Зей районының үзенең хезмәте белән шушында Казан сабан туйын оештырырга лаек таба, лаеклы була. Шуңа күрә инде ул монда 43 районның барысы да килергә мөмкин. Шуңа карамастан сайлап кына алынган районнар Казан сабан туйын оештыруда катнашучылар. Без үзебезнең хезмәтебез, игенчелектә батыр механизаторларыбыз, комбайнерларыбыз белән горурланып шушында менә сабан туй үткәргә киләбез.
Бәйрәмнең төп өлеше тынычлык бистәсенең үзәк мәйданында дәвам итте. Меңнән артык артист җир кешесенең авыр хезмәтен сәхнәләштерә, халкыбызның бай традицияләрен тасвирлый. Соңыннан Татарстан рәисе тантаналы рәвештә БРИКС уеннарының тәмамлануын игълан итте. Уеннар тәмамланды, әлеге ярышларда катнашучы барлык спортчыларга да зур рәхмәт диде ул. Барыгызны да бүгенге матур бәйрәмебез Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек саулык барыгызга да. Менә шулай матур һәм күңелле узды Казан Сабантуе зәйлеләрнең зур әзерлек белән килүен җитәкчелек тә югары бәяләде. Бу үзе зур тырышлык дигән сүз. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.